Бисмиллаһ. Иннал хамдулиллаһи нахмадуху ва настаинуху ва настагъфирух. Ва наузу биллаһи мин шурури анфусина ва мин сайyiати а'малина. Ман яһдиллаһу фала мудилла лах ва ман юдлил фала һадия лах. Ва ашһаду ан ла илаһа иллаллаһу вахдаху ла шарика лах. Ва ашһаду анна Мухаммадан абдуху ва расулуху саллаллаһу алейхи ва саллям. Барча галәмнәрне юктан бар кылып, тәрбияләп, ризыкландырып торучы Раббыбызга барча дан мактаулар. Үзебезнең кимчелекләребездән, үзебезнең хаталарыбыздан Алла Тәгаләдән гафу сорыйбыз. Һәм әгәр Алла Тәгалә берәрсен хак юлга, туры юлга күндерсә, белегез, аны беркем дә адаштыра алмас. Ә кемне Алла Тәгалә адаштырса, аны беркем дә хак юлга, туры юлга күндерә алмас. Һәм шәһад бирәмен, чынлыкта лаеклы рәвештә гыйбәт кылырдай һичбер зат юк, бар Аллаһ үзе генә. Ул ул үзе генә бер үз барча гыйбәтләргә лаеклы. Чөнки ул ул барча мәхлукатларның патшасы. Аларның идара итүчесе, аларның барлыкка китерүчесе, аларның ризыкландыручысы. Шулай булгач, барча бәхет сәгадәт аның кулында. Аның кулында булгач, кемнән соң сорарга кирәк тагы? Та кемнән без сорый алабыз? Та кемнең алдында без түбәнчелекле рәвештә нәрсәдер өметләнеп мөрәҗәгать итә алабыз? Беркемдә дә түгел. Мәр Аллаһ үзе генә. Мәгәр безнең Раббыбыз, Илаһыбыз үзендә генә барча, барча байлыклар, барча бәхет-сәгадәтләр, җәһәннәм газабыннан коткарулар һәм җәннәткә кертүлек барчасы да фәкать Раббыбыздан гына. Шулай булгач, без аңына мөрәҗәгать итәбез һәм аннан гына без ярдәмне сорап, аңа гына без гыйбадәт кылабыз. Һәм шәһад бирәмен, чынлыкта Мухаммад ул Аллаһның илчесе, аның пәйгамбәре. И кардәшләрем, без үткән дәрестә башлап җибәргән идек Җалут һәм Талут кыйссасын. Һәм кайбер файдаларын да искә төшердек шушы кыйссадан. Әйдәгез, шушы кыйссаны дәвам итик әле. Һәм без барып җиттек шул урынга. Талут һәм аның белән булган мөмин мөселманнар капма-каршы очраштылар Джалут һәм аның гаскәре белән. Һәм кайчан капма-каршы очрашкач, мөмин мөселманнар әйттеләр, бүген безнең көчебез җитмәячәк. Джалутка һәм аның гаскәренә каршы без җиңеләбез. Безнең көчебез җитмәячәк. Һәм шул вакытта иманда катырак булучы мөмин мөселманнар ныгытып әйттеләр. Чынлыкта Аллаһның әмере белән, Аллаһның ярдәме белән әз булучы гаскәр күп булучы гаскәрне күп урыннарда җиңделәр. Чынлыкта Аллаһ Тәгалә сабырлар белән бергә. Эй мөселманнар, артка чигенмәгез, нык булыгыз үзегез ниятегездә. Сабыр булыгыз һәм Аллаһның җиңүе сезгә ирешәчәк, сезгә киләчәчәк. Менә монда мөмин мөселманнар фитнәләнделәр. Үлем фитнәсе белән. Куркулык фитнәсе белән. Һәм менә бу вакытта, и мөселманнар, бик мохтаҗбыз без бер-беребезгә. Хәтта бер-беребезне хәерлектә, яхшылыкта бер-беребезне ныгыту өченгә. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Вәл аср, иннал инсана лафи хуср, илля аллазина аману ва амилус салихати ва тавасау бил ва тавасау бил хакки ва тавасау бис сабр." Аллаһ Тәгалә Гасыр сүрәсе белән ант итә. Эй кешелек, сез барчагыз да хәсрәттә. Барчаларыгыз да хәсрәттә. Мәгәр хәсрәттә түгел, кем иман китерде, изге гамәл кылды. Аннан соң яхшылыкка бер-берсен чакырдылар һәм начарлыктан бер-берсен тыйдылар һәм сабырлыкта бер-берсенә чакырдылар. Әгәр дә кеше шушы дүрт сыйфат җыелса, иман, иманга ул гыйлем дә керә. Аннары изге гамәл кылу. Чөнки изге гамәлне ничек син, ничек син кыласың, әгәр дә гыйлемең булмаса? Изге гамәл, изге гамәл шутлана шул вакытта, әгәр дә ул ихластан эшләнсә, Аллаһ өчен эшләнсә, иман белән эшләнсә, һәм пәйгамбәребезнең юлына иярүлек белән. Ә пәйгамбәребезнең юлына иярүлек ул гыйлем, кардәшләрем. Менә изге гамәл эчендә шулай бер керә. Шулай иттереп изге гамәл кылалар, гыйлемгә нигезләнеп. Өченчесе, бер-берсенә хәерлеккә чакырдылар, бер-берсен начарлыктан тыйдылар. Аннан соң сабыр булдылар. Менә дүрт сыйфат, кардәшләрем. Дүрт сыйфат булса, кеше хәсрәтлектән чыга. Кеше Аллаһның ярдәменә ирешә. Кеше, кеше Аллаһның хак юлына керә. Әмма шуның дүртесенең берсе булмаса, яки гомумән хак юлда, туры юлда бәхетле тормышка ирешә алмас, яки бик тә кимчелекле була аның бәхетлелек юлы. Ярый, кайтыйк шушы кыйссага. Вәләммә баразу лиҗалута ва җунуди. Һәм кайчан Талут һәм аның гаскәре, ягъни мөмин мөселманнар күренделәр Җалут гаскәренә. Кайчан алар бер-берсен күрделәр, кайчан алар бер-берсе белән очраштылар, Җалут һәм аның гаскәре белән, Калу әйттеләр, мөмин мөселманнар әйттеләр, Раббана африг алейна сабра. И Раббым, безне сабырлык белән сугарыл. Безгә сабырлык бир. Безгә шундый сабырлык бир, бетми торган сабырлык. Сугыш башында гына түгел, сугыш беткәнчегә хәтле безгә каты сабырлык бир. Әфрик, ягъни сал, ягъни сабырлык сорау гына түгел, бәлкем сабырлык белән тутыр безнең йөрәкләребезне. Куркуту кертмә безнең йөрәккә. Куркуту, куркулыкны йөрәгебездән алып ат. Йөрәкләребезне тутыр бетер сабырлык белән. Вәсәббит акдамана, и Раббыбыз, безнең аякларыбызны ныгыт. Аяк асларыбызны ныгыт, артка чигендертмә. Әни ныгыт безнең иманыбызны. Ныгыт безнең көчебезне. Хәтта без артка чигенмәслек иттереп. Әни һәр вакытта алга барлык иттереп безнең аякларыбызны ныгыт. Ваңсурна ярдәм бир. Алал комил кафирин кафирләр өстенә. Кафирләр өстенә безгә җиңү бир. Һәм ярдәмеңне бир. Ярдәмеңне бирү шул җиңү бирү. Әгәр Аллаһ Тәгалә ярдәм бирсә, инде җиңү килде дигән сүз. Менә күрикче, ничек доганың фазиләтлеген һәм дога ничек кирәклеген күрсәтә Аллаһ Тәгалә. Доганың әһәмиятлегенә күрсәтә бу аятлар. Кеше бер кайчан да үзенең көч-куәтенә, үзенең күплегенә таянырга тиеш түгел. Үзенең иманына да, ягъни мин иманлы, мин тәкъвалы, аңа да түгел. Бәлкем таян Аллаһның көч-кодрәтенә, Аллаһның ярдәменә, Аллаһка таян. Һәм синең иманың шушыңа этәрергә тиеш. Синең иманың үзең белән гаҗәпләнүгә түгел, үзең белән мактануга түгел, ә Аллаһ каршында түбәнчелеккә илтергә тиеш. Һәм аңа буйсынуда һәм аннан куркуда һәм аңа өметләнүгә илтергә тиеш. Менә иманның кирәклеге шушында. Ә үзе белән файда, үзенең белән мактану түгел. Кешенең гыйлеме, кешенең иманы үзе үзен күтәрүдә түгел, ә киресенчә Аллаһ каршында үзен түбәнчелеккә илтергә тиеш. Һәм түбәнчелек белән Аллаһ Тәгаләдән ярдәм сорарга тиеш. Һәм бу аятта без күрәбез, доганың әһәмияте һәм бигрәк тә авырлык вакытта догалар кылынса, аның кабул булуына бу аят ишарәтләп күрсәтә. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фахазамухум биизнилләһ." Һәм Аллаһның ярдәме белән, Аллаһның әмере белән алар үзләренең дошманнарын җиңделәр. Талут һәм гаскәре, мөмин мөселманнар, үзләреннән күпкә-күпкә мәртәбә зур булган дошманнарын җиңделәр. Вакатала Дауду Джалута. Дауд Джалут белән сугыша, көрәшә һәм Дауд Джалутны үтерә. Ватаху Аллаху мулька вал хикмә ва алламаху мимма яша. Менә Аллаһ Тәгалә Давудка бирә патшалыкны һәм хикмәтлекне, гыйлемне бирә. Һәм үзе теләгәненнән Давудка гыйлемне өйрәтә. Валаула дафуллахи н-наса бa'дахум би бa'д ла фасадил ард. Валакинна Аллаһу зу фадлин аля аламин. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә шулай иттереп кешеләрне бер-берсе өстеннән чыгарттырмаса, җир өстендә бозыклыклар бик таралыр иде. Ягъни, әгәр дә Җалут һәм аның гаскәре һәр вакытта көчле булса, һәр вакытта идарә итергән булса, инде җир өстендә бик тә бозык таралыр иде. Һаман да тәкәбберләнәләр, һаман да зомлыклар кылырлар иде. Ләкин Аллаһ Тәгалә аларны икенче кешеләр белән бастыра, юкка чыгара һәм инде икенче кешеләр хуҗа булалар һәм изгелек тарала. Аха, шуңа да Аллаһ Тәгалә әйтә, әгәр дә Аллаһ Тәгалә бер кешене икенче кеше өстеннән өстен кылмаган булса, ягъни бер-берсен һәрберсен һәрберсен дә чиратлаштырмаса, җир өстендә бозыклык таралыр иде. Ләкин Аллаһ Тәгалә галәмнәргә бик зур рәхмәтле. Бу күрсәтә, Аллаһ Тәгалә бөтен эшне кешеләргә калдырмады. Ә Аллаһ Тәгалә шулай итеп чиратлаштыра. Көч-куәтне, идарә итүлекне, дәүләтне чиратлаштыра. Берсе кай вакытта бу дәүләт көчлерәк була, ә кай вакытта ул дәүләт аннан төшеп юкка чыга. Аларның, әлбәттә, бозыклык сәбәпле. Менә алар бозыклык кылалар, гөнаһка чумып бетәләр, Аллаһ Тәгалә аларны юкка чыгара. Һәм әгәр дә син дәүләтне тотып каласың килә икән, и дәүләт башлыгы, изгелекләр кыл. Хак юлда бул. Аллаһның шариатын күтәр. Менә Аллаһ Тәгалә сине ныгытачак. Әмма әгәр дә бозыклыкта булсаң, бел, синең сәгатең килеп җитәчәк һәм синең дәүләтеңне Аллаһ Тәгалә юкка чыгарачак. Бу Аллаһның Аллаһның бәндәләренә карата рәхмәтлелек. Шулай иттереп Аллаһ Тәгалә үзенең мәхлукатлары белән ничек тели шулай эш итә. Тилкә аятуллаһи натлуха алейка бил хак. Менә бу аят Аллаһның аятлары без сиңа укыйбыз. Без сиңа төшерәбез хаклык белән. Ягъни бу чынлап та хакыйкый сүз. Бу чынлап та булган хәл. Җалут белән Талут белән булган хәл, ул чынлап та булган хәл. Ва иннака ламинал мурсалин. Һәм син чынлап та пәйгә расулләрдән. Чынлап та син җибәрелгән расулләрдән, пәйгамбәрләрдән. Чөнки бу кайчан булган хәл? Шулай бит? Кайчан булган хәл? Безнең пәйгамбәребез тумаган ул вакытта. Хәтта Гайсә дә тулмаган, тумаган ул вакытта. Аларга хәл, аларга хәле булган хәл. Җалут белән Талут вакыйгасы ул Давуд Сөләйман пәйгамбәр булган вакытта. Фәлән ничәмә мең-мең-мең еллар элек булган хәл. Пәйгамбәр моны каян белсен? Ә менә шулай иттереп Аллаһ Тәгалә үзенең аятлары белән дәлилләп дәлилләп күрсәтә, Мухаммадның сөйләгән сүзе ул үз сүзе түгел, әмма бу Аллаһ Тәгаләнең җиткергән сүзе, чөнки моны Мухаммад берничек тә үзе белә алмый. Саллаллаһу алейхи ва саллям. И кардәшләрем, әлбәттә бу кыйссалардан, бу гыйбрәтле кыйссалардан үзебезгә бик зур файдалар алабыз. Һәм шул файдалардан, иң зур файдалардан ул күпчелек белән, мал-мөлкәтлелек белән, дәрәҗәлек белән синең хак юлда булуыңа күрсәткеч түгел. Күплек белән. Дәрәҗәлек белән, нәселең белән, мал-мөлкәтең белән бу әле күрсәткеч түгел синең хак юлда, туры юлда баруың. Һәм бу аятлар безгә ачыктан ачык итеп күрсәтә. Карагыз. Башта Аллаһ Тәгалә сыный яһүдләрнең башлыкларын патшалык белән. Кем ярата патшалыкны, кем ярата дөньяны, беренче чиратта төшеп калдылар. Беренче сынауны үтмәделәр. Сорадылар үзләренә, и пәйгамбәр, бир безгә бер патша. Ул патша артыннан ияреп, Аллаһ юлында көрәшер идек, гыйбадәт кылыр идек. Аллаһка Аллаһка буйсыныр идек. Әм менә шул вакытта дөньяны яратучылар. Дәрәҗәне яратучылар. Алар төшеп калдылар. Беренче сынауда төшеп калдылар. Буйсынмадылар үзләренең пәйгамбәрләренә. Икенче сынау килде. Ә ул елгадан үткәндә, елгадан үткәндә суны эчмәү. Монсында инде икенче төр кавым төшеп кала. Ул шәһвәтләренә, үзенең ләззәтенә, үзенең теләгенә иярүчеләр. Бу икенче сынау, кардәшләрем. Хәтта кайбер кешеләр беренче сынауны да үтәләр. Бар шундый кешеләр. Һәм байтак алар. Дәрәҗәлек, байлык, мин-минлек, хәтта ул фетнәне үтсәләр дә, икенче төр фетнә, икенче төрле фетнә. Ә ул шәһвәтлелек. Алар түзә алмадылар. Алар суны эчтеләр. Бу икенче төр фетнә булды. Һәм өченче төр фетнә кайчан инде авырлык белән очрашкач. Кайчан алар очраштылар Җалут һәм аның кавымы белән, гаскәре белән очрашкач, иманда көчсезрәк булучы мөмин мөселманнар шикләнеп калдылар. Без бүген җиңәрбезме, юкмы? Аллаһның ярдәме килерме, юкмы? Менә бу да фетнә, кардәшләрем. Күрдегезме ничек баскычлап баскычлап бара ул фетнәләр? Кемдер үтә беренче дәрәҗәне, икенчесен үтәргә кирәк. Кемдер икенчесен үтә, өченчесен үтәргә кирәк. Һәм безнең тормышыбыз нәкъ, бөтен тормышыбыз шушылай, кардәшләрем. Безнең арабызда кайберләребез шушы беренчесен үтә, икенчесен үтә, өченчесендә сыналар. Ә кайберләре инде икенчесендә дә сыналар. Өченче фетнәгә барып та җитә алмыйлар. Вә Аллаһ Тәгалә безгә мисал бирә монда, мисал гына күрсәтә. Ә безнең тормышыбыз тулысы белән шушылай бара, кардәшләрем. Син беренче сынауны үтсәң, әле уйлама, бетте. Мин инде сынауны үттем, мин җәннәт әһеле. Юк, тагы киләчәк сынау, тагы киләчәк сынау һәм тагы киләчәк сынау. Фетнә артыннан фетнә киләчәк. Һәм шулай иттереп туры юлда баручылар әзәя, әзәя, әзәя. Һәм туры юлның турылыгына карап, кешенең саны да кими, кардәшләрем. Хәтта кара менә, җир, җир өстендәге хәзерге вакытта җир өстендәге кешеләрне кара. Җир өстендә 6-7 миллиард кеше. Шуның кайсысы күпмесе мусульман? Бер миллиардтан артык дип әйтик. Бу инде гомуми санау буенча Алла Тәгалә үзе күбрәк бүлүче ул саннарны, ләкин гомуми санау буенча 1 миллиардтан артык мусульман. Ә шул 1 миллиард артык булган мусульманнар арасында күпме адашкан адашкан төркемнәр бар. Хәтта үзләрен мусульман дип атасалар да, хакыйкатьтә мусульман да түгелләр. Ничек равафитлар, каберләргә гыйбадәт кылучы, үзләрен мусульман дип әйтүче, ширк китерүчеләр. Һәм менә шушы төркем-төркем адашкан төркем-төркем арасыннан күпме сөннәт әһелләре генә кала. Алла Тәгалә аның санын үзе генә белүче. Һәм шул сөннәт әһлендә, сөннәтне яратучылар, сөннәтне алып баручы мусульманнар арасында бит төрле-төрлеләре бар. Төрледән төрлеләре бар. Һәм шуларның арасыннан кайсылары гыйлемдә каты нигезләнгән, нигезләнгән мусульманнар бар, әһ сөннәт әһелләре бар. Кайсылары гына алар? Кайсылары чынлап та тырышып-тырышып гыйлем алалар. Тырышып-тырышып пәйгамбәребезнең сөннәтен тараталар. Тырышып-тырышып пәйгамбәребезнең сөннәтен юкка чыгара торган бидәтләргә каршы көрәшәләр. Алар әздән әзе, тагы да әз калалар алар. Һәм шуларның әзнең әзе калганнарының шушының эчендә дә бит тагы гыйлемне таратучылар, каты, аермача каты сабыр булучылар, Алар тагы да әзрәк. Һәм шуларның арасында галимнәр, алар тагы да әзрәк. Һәм шул галимнәр арасында тагы да аермача гыйлем белән ныклы булучы зур имамнар, галимнәр, алар тагы да әзрәк. Һәм шуңа да, кардәшләрем, берничек тә күпчелеккә алдану кирәк түгел. Моны Аллаһ Тәгалә безгә үзе Исбатлап-исбатлап, тәкрарлап Алла Тәгалә хәбәр бирә. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ин тутик аксара ман фил арди юдиллука ан сабилиллаһ". Ий Аллаһның илчесе, әгәр дә җир өстендәге күпчелек кешегә иярсәң, алар сине Аллаһ юлыннан адаштырачаклар. Менә Аллаһның аяте. Ий пәйгамбәр ди. Аллаһ Тәгалә моны әйтә пәйгамбәргә. Үзенең сөекле расуленә. Әгәр дә җир өстендә күпчелек кешегә иярсәң, алар сине Аллаһ юлына адаштырачаклар. Син Аллаһ юлында булмаячаксың. Әгәр дә күпчелек кешенең көен күрәм дип, аларның теләкләренә иярсәң, син Аллаһның динсез каласың. Аллаһның динен калдыра торган буласың. Бу күрсәтеп тора, җир өстендә күпчелек кеше Аллаһ юлында түгел, хакыйкый юлда түгел, туры юлда түгел икәнлеген Аллаһ Тәгалә үзе раслап безгә үзенең аятләрендә әйтә. Яттабун илля зан, ва инхум илля яхрусун. Ярар. Ул җир өстендәге алса күпчелек кеше нәрсәгә иярә соң? Иярә уй-фикерләргә. Үзләренең уйлап тапкан фикерләренә. Мәгәр алар шулай иттереп уйлыйлар гына дип Аллаһ Тәгалә әйтә. Предположениелар шундый. Менә бу дөресрәк дип. Без шушында туганбыз, без шушыны күреп үскәнбез, менә бу дөресрәк, бу дөрес. Менә шушылай итеп кенә яшиләр. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва калилун мин ибадияш шакур". Ничек әз минем коллардан шөкер итүчеләр. Күрдеңме? Минем колларымнан шөкер итүчеләр алар ни әз дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Валакин аксаран нас ла яшкурун". Валакинна аксаран нас ла я'ламун. Һәм мондый аятлар күп бит, кардәшләрем. Ләкин күпчелек кеше белми дип әйтә. Ләкин күпчелек кеше шөкер итмиләр, Аллаһка гыйбадәт кылмыйлар. Шулай итеп, кардәшем, эзләнүең, синең тырышлыгың күпчелектә булырга тиеш түгел. Һәм шулай ук синең эзләвең, тырышлыгың әзлектә дә булырга тиеш түгел. Синең тырышлыгың, синең ашкынуың хаклыкта булырга тиеш. Хаклыкта булырга тиеш. Аллаһның әйткән сүзләренә пәйгамбәребезнең юлында Сәхабәләрнең аңлавы буенча, имамнарыбызның, шушы өммәтебездә имам булып саналган зур галимнәребезнең аңлавы белән. Чөнки алар күпкә мәртәбә күбрәк беләләр сәхабәләрнең юлларын, пәйгамбәребезнең сүзләрен, Аллаһның аятләрен күпкә мәртәбә яхшырак аңлыйлар. Һәм әгәр дә син пәйгамбәребезнең сөннәтенә ияреп, Аллаһның китабына ияреп, әз калсагыз, монда инде борчылмагыз. Шулай иттереп, үзебезгә кагыйдә алыйк. Безнең максат күплекчелек түгел. Безнең максат әзлек тә түгел. Ягъни әзлекне эзләргә кирәк түгел. Ягъни андый фикердә дә булырга кирәк түгел. Кайда әз кешеләр, кайда әз кешеләр, кайда әз әз шу алар дөрес. Юк. Ләкин гыйбрәт хаклыкта. Хаклыкка тотын. Хәтта бер үзең калсаң да, аннан аерылма. Менә шушы хаклыкта шушы. Менә гыйбрәт шушында. Менә эш шушында. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Һәм белик, кардәшләрем, Аллаһның саф, чиста дине ул барыбер таралачак. Күпме генә кеше күплелеге белән, көчлелеге белән Аллаһ юлына күпме генә каршы чыкмасын, ләкин Аллаһ дине. Әгәр дә ул кеше дине булган булса, күптән ислам дине юкка чыккан булыр иде. Күптән аннан берәй дә калмас иде. Үзгәрелеп юкка чыккан булыр иде. Әмма ул Аллаһтан булгач, аның сафлыгы кала. Җир өстендә саф дин дәвам итә. Аллаһның җибәргән дине, ислам дине, ул дәвам итә. Бу пәйгамбәрнең шәһадәте белән әйтелгән сүзләр. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи әйтә, кыямәт көненә хәтле. Минем өммәтемдә бер төркем кеше булудан туктамас, хаклыкта баруда. Аларга зыян итмәс, аларга каршы чыгучылар һәм аларга зыян итмәс, аларны ярдәмсез калдыручылар. Бу хадистән без күрәбез, бу хадис Мөслим сөннәт җыентыгында һәм башка сөннәт җыентыкларында килә. Бу хадистән без күрәбез, Кыямәт көненә хәтле хак юлда баручы мөселманнар, мөселманнар җәмәгате булачак. Кыямәт көненә хәтле. Кыямәт көненә хәтле җир өстендә хаклык булачак. Аллаһ дине булачак. Һәм шушы хаклыкта баручы мөселманнарны хәтта ярдәмсез калдырсалар да, менә ярдәм кирәк вакытта да алар ярдәмсез кала икән, аларга зыян булмаячак. Алар һаман да хаклыкта барачак. Һәм әгәр дә аларга каршы чыгучылар, Аллаһның дошманнары каршы чыгып, аларны бетерергә, юкка чыгарырга күпме тырышсалар да, күпме гайбәтләр сөйләсәләр, күпме бухтаннар әйтсәләр дә, аларга зыян итмәс. Алар һаман хаклыкта. Киресенчә, аларга әҗер-савап кына өстәләчәк. Сабыр иткәннәре өчен дә һәм кешеләрнең золмыкларын күтәргәннәре өчен. Ягъни э, хаксызга аларны гаеплиләр, ул гаепләүләргә аларга кыямәт көнендә файда гына булачак. Шулай итеп, кардәшләрем, Аллаһның дине ул чиста дин, хак дин. Ул юкка чыкмаячак җир өстендә, хәтта иярүчеләре әз булса да. Чөнки Аллаһның дине анда юк максатлар дәрәҗәлек. Анда юк максатлар байлык. Анда юк максатлар патшалыкка омтылулар. Әмма әгәр дә син башка секталарны, башка диннәрне карасаң, барыбер төбендә ята байлыкка омтылу, дәрәҗәгә омтылу, кеше өстеннән идара итүлек, җир өстенә үз фикерен тарату. Әмма Аллаһның дине нигезләнгән ул Аллаһка гына гыйбадәт кылуда. Без барчаларыбыз да телибез, бөтен кешеләр Аллаһка гына гыйбадәт кылсыннар. Аллаһның динен тотсыннар, пәйгамбәребезнең сөннәтен тотсыннар. Һәм менә бу Аллаһның саф дине ул таралачак. Аерма юк. Ул синең белән тараламы яки башка зат белән тараламы? Һәм бер үк син уйлама. Бер уйлама. Менә мин дә таратмасам, кем таратыр? Юк. Аллаһның дине таралачак. Аллаһ Тәгалә яңадан-яңа кешеләрне чыгарачак. Яңадан-яңадан ныклы диндә булучы, гыйлемле, тәкъвалы бәндәләрне чыгарачак. Һәм аларны Аллаһ юлына хезмәт итүче иттереп эшләячәк. Ләкин аерма шунда, әгәр син ялкаулансаң, әгәр дә син шушы Аллаһның диненә хезмәтеңне үзең күрсәтмәсәң, син мәхрүм генә буласың. Үзеңнән мәхрүм итәсең. Әмма Аллаһның дине тәк тә таралачак. Аның дошманнарына карамастан һәм аның иярүчеләренең әзлегенә карамастан һәм моны кәферләр теләмәсәләр дә. Валау карихал кафирун. Валау карихал залимун. Валау карихал мушрикун. Хәтта кәферләр, мөшрикләр, залим кешеләр моны теләмәсә дә. Ләкин Аллаһ Тәгалә үзенең эшен эшли. Кара Аллаһ Тәгалә нәрсә әйтә? Һә әнтум һәуләй тудауна литунфику фи сәбилилләһ. Менә ул сез сез чакырылдыгыз Аллаһ юлында инфак кылырга. Аллаһ юлында байлыкларыгызны чыгарырга сез чакырылдыгыз. Бу аятлар иңә сахабәләргә. Ягъни бу аят иңә пәйгамбәр исән булган вакытта әлбәттә Ул вакытта пәйгамбәребезнең кергән сәхабәләр һәм пәйгамбәребез саллаллаһу гаскәрен куәтләргә мал-мөлкәткә мохтаҗ булды һәм шулай ук башка фәкыйрь, мискен сәхабәләргә ярдәм итүгә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи садака чыгаруны өндәде һәм әйтә Аллаһ Тәгалә, сез сәхабәләр ул вакытта, әгәр дә бу аятлар безне кагыла шуңа, кем исән? Менә хәр бу аятлар безгә кагыла. Пәйгамбәр ул заманда сәхабәләргә кагылган. Сез чакырылдыгыз Аллаһ юлында байлыкны сарыф итүдә. Сез чакырылдыгыз. Ягъни безгә әйттеләр. Һәм без бу аятларны, хәдисләрне ишетәбез. Бу килеп чыга, без, без дә чакырылганбыз. Фәминкум мә ябхал, ә нәтиҗәдә нәрсә? Карагыз. Һәм кем дә кем сезнең арагызда саранлык күрсәтсә, бирмәсә, Аллаһ юлында мал мөлкәтләрен бирмәсә, Аллаһ юлында үзен хезмәт иттертмәсә, Ума ябхал, фә иннама ябхалу ган нәфси. Кем дә кем саран була икән, бирми икән, инде ул үз-үзенә саранлык китерде. Үз-үзенә сарынлык китерде. Үз-үзен мәхрүм итте. Менә кардәшләрем. Синең Аллаһ юлында хезмәт итмәвең, Аллаһ юлында мал мөлкәтеңне сарыф итмәвең беркем зыян түгел. Аллаһның диненә зыян түгел, бәлкем аның зыяны синең үзеңә генә. Валлахул гани ва антумул фукара. Аллаһ Тәгалә тәк тә бай. Аллаһ Тәгалә бер нәрсәгә мохтаҗ түгел. Әмма сез фәкыйрьләр. Фәин тәвәлләү ястәбдил каумән гайракум. Әгәр дә инде сез борыласыз икән, Аллаһ юлында инфак кылмыйсыз икән, Аллаһ Тәгалә сезне икенче кавымнарга алмаштырачак. Сумма ла якуну амсалакум. Аннан соң ул икенче кавым сезнең кебек булмаячак. Менә бу кардәшләрем бик тә куркыта торган аятлар. Аллаһның диненә хезмәт итүчеләр табылачак, кардәшләрем. Табылачак, алар булачак. Әгәр дә без Аллаһ юлына хезмәт итмәсәк, Аллаһ юлына инфак кылмасак, Аллаһ Тәгалә икенче кавымны китерәчәк. Икенче кешеләрне китерәчәк һәм безне аларга алмаштырачак. Һәм безне аларга алмаштыргач, безнең кебек булмаячак. Алар күпкә мәртәбә тәкъвалы булачак, күпкә мәртәбә хәерлектә булачак. Мәгәр монда без үзебез генә хәсрәттә була торган булабыз. Шулай итеп, кардәшләрем, Аллаһ юлында хезмәтебезне күрсәтик. Һәм бер кайчан да шикләнмә үзеңнең дөреслегеңдә. Үзеңне хак юлында, Аллаһ юлында булуында шикләнмә һәм көчсезләнмә. Хәтта бер үзең булса да. Һәм бу Аллаһның сөннәте юлы да булып тора. Моң турыда безгә Пәйгамбәребез саллаллаһу үзе хәбәр бирә. Ничек Мөслим сөннәт җыентыгында Сәгъд бин Әбу Ваккастан килә хәдис. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи әйтә: "Иннал ислам бада гарибан, фасаягуду гарибан ва туба лил гураба." Чынлыкта ислам дине читлек белән башланды. Читлек белән, ягъни чит. Кайчан пәйгамбәребез саллаллаһу пәйгамбәр булды, аңа берничә сәхабә өстәлде. Гали өстәлде, хатыны Хадиҗә өстәлде, Абу Бакр өстәлде. Эз бит. Мөшрикләр арасында болар чит кешеләр, ят кешеләр. Менә ислам дине менә шулай башланды диде. Ятлык белән башланды. Һәм кире кайтачак шушы читлек белән. Кире кайтачак. Ягъни ислам дине гасырлар үтү белән, вакытлар үтү белән ислам дине шулай иттереп көчсезәя. Көчсезәя, көчсезәя. Аннан соң бер заман җитәчәк, киредән күтәрелә. Киредән аякка баса һәм киредән чип-чиста булып кала. Шулай итеп, чиста булып кайтканда, ул чит ят кебек кайта. Кешеләр арасында, хәтта мөселман арасында да, хәтта мөселманнар арасында да чиста ислам дине ят булып күренәчәк. Һәм ятлылар өчен ди, кем шушы хак динне, чиста динне күтәреп, башка кешеләр арасында чит ят булып кала икән, Пәйгамбәребез әйтә, аларга җәннәттә туба агачы булачак. Ә туба агачы ничек әсәрләрдә килә, һөнәрле атта чабучы, ягъни бик тә тиз атта чабучы ат 100 ел чапса да, шушы агачның күләгәсен чабып бетерә алмый. Ягъни үтеп бетерә алмый, чабып үтеп бетерә алмый. Менә шундый зур агач булачак. Һәм бу хәдискә башка риваятләр дә килә. Ягъни өстәмә риваятләр дә килә. Ничек Әхмәд Сөннәт җыентыгында килә. Шейх Албани рахмаллаһу аны сахихка чыгара. Кайчан пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи шушы сүзне әйткәч, сахабәләр сораштыра башладылар. Кемнәр соң алар, гурәбәләр, ят кешеләр, кемнәр соң алар дип пәйгамбәребездән сорадылар. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи әйтте: Алар күп кешеләр арасыннан әз изгелек кылучы кешеләр. Алар күп кешеләр арасыннан изгелек кылучы әз кешеләр. Ягъни алар изгелек кылучылар. Изгелек кылучылар, ләкин күп кешеләр арасыннан алар бик әз. Ягъни кешеләр белән чагыштырганда, башка кешеләр белән чагыштырганда алар бик тә бик тә әз. Һәм аларга каршы чыгучылар күбрәк, аларга иярүчеләргә караганда. Икта икенче рәвештә килә, Шәйх Албани рахмаллаһ шулай аны дөреслеккә чыгара ул хадисне. Шулай ук сахабәләр сорыйлар һаман да, кемнәр соң алар? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, Миннән соң кешеләр бозган сөннәтне алар минем сөннәтемне, минем юлымны төзәтүчеләр. Кешеләр сөннәтне бозганнан соң шул сөннәтне төзәтүчеләр. Менә бу хадисләрдә дә без күрәбез. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм күпчелекне бер дә мактамый. Һәм күпчелек ул кешенең максаты берничек булырга тиеш түгел. Әни кешедә бернинди максат булырга тиеш. Ә менә бит кешеләр эшли. Ә менә бит генә күпме кешеләр шуны эшли. Ә менә бит күпме мөселманнар моны эшли. Әллә бу хаклыкта түгелме? Ни кызганыч шундый сүзләрне, шундый дәлилләрне ишетәсең. Менә бит фәлән-фәлән җирдә күпме мөселман шушы әйберне эшли. Шушындый сүзләрне ишетәсең. Әлбәттә, бу күрсәтә, бу кешенең динне белмәүлегенә күрсәтә, беренче чиратта. Һәм шулай ук, кардәшләрем, пәйгамбәрлегенә алыйк әле менә, пәйгамбәрләрне генә алыйк әле. Ал Ибраһим алейһиссәламны. Нинди ят кеше булды ул үз авылдашларына, шәһәрдәшләренә. Аңа Сара дигән хатын-кыз иман китерә, аның хатыны була. Аңа Лут исемле кеше иман китерә, аннары пәйгамбәр була. Менә күрәсезме, бармак белән генә чукларлык. Ә Ибраһим кем соң ул? Ул пәйгамбәрләрнең әтиләре. Ул пәйгамбәребездән соң иң бөек пәйгамбәр, иң бөек расул. Әмма шундый Алла каршында кадерле, бөек зат булуына карамастан, үз авылдашларына, үз шәһәрдәшләренә нинди ят кеше булды, чит кеше булды. Күпме үлем белән янадылар. Утка да ыргыттылар. Шуңа аның өстәвенә бер туган әтисе, үз әтисе әйтте. Ләин тәнтәһи ләрҗүмәннәкә вахҗурни малия. Ибраһим, әгәр дә туктамасаң, әгәр дә туктамасаң, үзеңнең динеңә чакыруда, Мин сине таш белән атам, ди. Мин сине җазалыйм, ди. Һәм кит минем кырдан, ди. Вакытлыча кит миннән, ди. Мин сине күрәсе килми, дип әйтә. Күреп, үз әтисенә ят кеше булды. Һәм Ибраһим алейһиссәлам үзенең хатынын ала да чыгып китә. Шулай карагыз Шугайб пәйгамбәрне. Аңа әйттеләр: "Ла нухриҗаннака я Шуайбу, валлазина аману маак мин карьятина. И Шугайб, син һәм синең белән булган, сиңа иман китергән кешеләрне үзебезнең авылыбыздан хәр куып чыгарабыз. Куып чыгарачакбыз. Әгәр син туктамасаң. Яки безнең динебезгә кире әйләнеп кайтмасаң. Менә мөшрикләр бозык диненә. Ширк диненә әйләнеп кайтмасаң, без сине һәм сиңа ияргәннәрне бөтенесен куып чыгарабыз. Һәм шулай ук Нухны ал. Нух пәйгамбәр белән нәкъ шундый хәл булды. Шулай ук Муса белән, шулай ук башка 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 пәйгамбәрләрне алыгыз, кардәшләрем. Без күребез, ничек алар ят булдылар. Үз авылдашларына, үз шәһәрдәшләренә, инде иң кадерле, иң Аллаһка якын булган затлар үз авылдашларына, үз шәһәрдәшләренә ят булдылар. Чит булдылар. Хәтта үтерү дәрәҗәсенә ирештеләр. Менә болар нәрсә безгә күрсәтә? Һаман да шул күрсәтә, кеше күпчелеккә ашкынмасын. Һәм кешене, кеше, кеше ризалыгын алырга бер дә ашкынмасын. Бәлкем киресенчә ерак булсын. Әмма син ашкын, кардәшем, Аллаһның ризалыгын алырга, Аллаһның юлына керергә тырыш һәм пәйгамбәрнең сөннәтен тотуда ныклы бул. Һәм бер үк, бер үк кешеләрнең күпчелегенә карама. Һәм үзеңә дәлилләп, кешенең күпчелеген үзеңә бер кайчан да алма. Чөнки бу Аллаһның юлыннан түгел, бу пәйгамбәребезнең юлыннан түгел. Инде Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз дөрес хакыйкый гыйлемне. Сорыйбыз аннан, Аллаһ Тәгалә безне хак юлда, туры юлда алып барсын. Үзенең хак юлыннан, дөрес юлыннан Аллаһ Тәгалә берүк безне аермасын. Инде Аллаһ Тәгалә ишетүче һәм җавап бирүче. Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз, Эй Раббым Аллаһым, безнең гөнаһларыбызны, безнең исраф кылган вакытларыбызны Раббым гафу ит. Безнең догага мохтаҗ булучы мәетләребезнең кимчелекләрен гафу ит. Кабер тормышларын иркен кыл һәм кабер газапларыннан коткар һәм кыямәт көнендә җәннәттә туганнар белән, кардәшләр белән, авылдашлар белән, шәһәрдәшләр белән очрашырга насыйп әйлә. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار غفرانك ربنا وإليك المصير وأقم الصلاة.